Білімге ұмтылудан да қиюрақ ұмтылыш юқ. Француз язушысы һәм фәлсәфәшісі Мишель Монтень шулай деп еткен. Исәнмесез, эфирда білім дүниясы тапшырубызның алдағы минутларында. Төп имтихан алдыннан Татарстанның шығарылыш сыйныф оқушылары иншаларын ничек язды? Оларға роботларда буйсына электроника буенча WorldSkills ярышлары ничек узды? Теләкләрен юрадылар. Быел Россия президенты кемнең хыялларын тормышка ашыра? Унберенче сыйныфны тәмамлаучы 16 меңнән артык укучы йомгаклау иншаларын язды. Балалар өчен бу имтиханга кертү рөхсәте булып тора. Аны бердәм дәүләт имтиханына зачет сыйфатында бәялиләр. Сәламәтлекләре сәбәпле инша яза алмаучылар аны изложениегә алыштыра ала. 400-гә якын чыгарылыш сыйныф укучысы нәкъ шундый вариант сайлады. Алар өчен эшне башкару вакытын да арттырдылар. Эшләрнең гамәли юнәлешләре билгеле иде, шуңа күрә 11-нче сыйныф укучылары иншага әзерләнергә өлгерделәр. Тәҗрибә күрсәткәнчә, биремне Татарстан укучылары яхшы башкара. Әмма быел бердәм дәүләт имтиханына үзгәрешләр кертелде. Безнең иҗади төркем Казанның 18-нче мәктәбендә инша язуларын көреп кайтты. Баштан документ күрсәтеп, металл эзләүче белән тикшерүне узарга, аннары аудиторияләрнең исемлеген карап, кирәкле кабинетка кереп утырырга. Казанның 18-нче мәктәбе укучылары рус теле буенча йомгаклау иншасы язарга килделәр. Үзләре белән чыгарылыш сыйныф укучыларына бары тик кирәкле әйбер генә алырга рөхсәт ителә. Телефон бу исемлеккә керми. Хәер, яхшы әзерлекле укучыларга гаджет кирәк тә түгел. Барлык белемнәр башта булырга тиеш. Димәк, куркырга да юк. Имтихан вакытында элемтә чаралары, электрон исәпләү техникасы, фото, аудио һәм видео аппаратура, белешмә материаллар, язмалар, мәгълүмат саклау һәм тапшыру чаралары булырга тиеш түгел. Имтихан башланганчы санаулы минутлар калып бара. 11-нче сыйныф укучыларына инша темалары әле билгеле түгел. Аларның мөмкин булган вариантлары турында балалар рус теле укытучылары белән мәктәп санавына әзерлек вакытында фикер алыштылар. 18-нче мәктәпкә имтихан башланыр алдыннан укучыларга уңышлар теләргә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин килде. Аның фикеренчә, чыгарылыш сыйныф укучыларына куркырга кирәкми, чөнки алар 10 ел дәвамында белем алганнар һәм үз фикерләрен кагазьдә белдерергә өйрәнгәннәр. Мы вам желаем успехов. Самое главное. Без сезгә уңышлар телибез. Иң мөһиме, безнең кадерле коллегалар, сез 10 ел дәвамында республика мәктәбендә, аерым алганда 18-нче мәктәптә белемнәр алдыгыз. Минемчә, сез үз фикерегезне чиста кагазда яза алырсыз һәм безне зачет белән шатландырырсыз. Имтиханга кадәр берничә минут кала. Бу вакытта оештыручылар инструкцияны укыйлар һәм җавап бирү өчен бланклар тараталар. Өстәлләрдә укучыларга кагаз битләрен, каләм, паспорт һәм орфографик сүзлекне генә сакларга рөхсәт ителә. Элек Резванов фикеренчә, йомгаклау инша кыйммәтле тәҗрибә. Имтихан үткәрүнең нәкъ менә шундый форматы чыгарылыш сыйныф укучыларына егыган мораль һәм психологик яктан әзерли. Итоговое сочинение мы знаем, это, во-первых, допуск к единому государственному экзамену. Йомгаклау иншасы без белгәнчә бердәм дәүләт имтиханнарына керә. Ул балалар өчен тренировка кебек, алар мораль һәм психологик яктан булачак имтиханнарга әзер булсын өчен кертелгән дип уйлыйм. 5 инша темасы билгеләнде, анда җинаять һәм җәза кебек классик темалар, шулай ук цифрлы технологияләргә багышланган заманча темалар булды. Минемчә, һәр укучы үзе өчен кызыклы нәрсә табар һәм һичшиксез үз иншасын уңышлы язар. Что-то интересное для себя и обязательно успешно напишет свое сочинение. Имтихан 3 сәгать 55 минут дәвам итә. Бу вакыт эчендә укучылар үзләренә ошаган теманы сайлап, тулы инша язарга тиешләр. Мәҗбүри критерий үз фикереңне әдәби әсәрләрдән мисаллар белән дәлилләү. Тәкъдим ителгән инша күләме 150 сүз. Шул вакытта хаталар саны һәр 100 сүзгә 5-тән артмаска тиеш. Эшләр 5 критерий буенча бәяләнәчәк. Нәтиҗәләр буенча укучылар бәя түгел, зачет яки уңышсызлык алалар. Быел йомгаклау инша 17 меңнән артык 11-нче сыйныф укучысы тапшыра.
Татарстанда WorldSkills Russia һөнәри осталык буенча төбәк чемпионаты башланды. Бу циклда ярышлар 257 компетенция буенча үткәрелә. Региональ чемпионатта 1800-дән артык конкурсант һәм шул кадәр үк диярлек эксперт-компатриот, мәйданчыкларның техник администраторлары һәм башка белгечләр катнаша. Юнәлешләрнең берсе электроника һәм сервис роботларын эксплуатацияләү. Нәкъ менә шушы ике компетенция буенча ярышлар Казан радиомеханика көллиятендә узды. Чемпионатта Татарстан көллиятләренең һәм иҗат үзәкләренең иң яхшы студентлары һәм тәрбияләнүчеләре катнашты. Ярышларны уздыру өчен радиомеханика көллияте очраклы сайланмаган. Монда техник база даими рәвештә яңартыла. Җиһазларның бер өлеше Мәгариф милли проекты кысаларында федераль грант акчаларына сатып алынды. Ә үзе инде 7 ел WorldSkills чемпионат хәрәкәтенең бер өлеше булып тора. Чемпионат ачылышында Татарстан Мәгариф һәм фән министры, шулай ук безнең хәбәрчеләр булып кайтты. Бу көннәрдә елдан-ел катлаулана һәм шул ук вакытта мавыктыра торган ярышның ачылыш тантанасы булып узды. Сүзебез WorldSkillsның республика этабы турында бара. Сервис роботларына һәм электроникага хезмәт күрсәтү компетенциясе буенча сайлап алулар Казан радиомеханика техникумы мастерскойларында узачак. Катнашучылар бу көнне түземсезлек белән көтеп алдылар. Мы, участники регионального чемпионата, молодые профессионалы. Без яшь профессионаллар WorldSkills Россия төбәк этабында катнашучылар әйләнә тирәдәгеләргә намуслы, гадел һәм ихтирамлы булырга сүз бирәбез. И уважительным к окружающим. Ярыш кысаларында робот электрониканың дөрес эшләнүен, кабельләрнең тоташтыруның нәтиҗәләрен тәҗрибәле жюри әгъзалары белән берлектә яшь экспертлар да тикшерәчәк. В WorldSkills есть только две шкалы, это объективная и субъективная оценка. У нас здесь идет... WorldSkills'та бары тик ике бәяләү төрө бар: объектив һәм субъектив. Биредә безнең субъектив бәяләү бара: эшләгәнме яки эшләмәгәнме. Конкурсантка биремне чишү өчен 20 минут бирелә. Аннан соң без аның янына киләбез һәм бәяли башлыйбыз. Үзенең эш урынында ул роботның эшчәнлеген күрсәтә һәм сөйли башлый. Тантананы ачырга килгән Татарстанның Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин WorldSkills бәйгесенә илебезнең җитди әзерләнүен ассызыклады. Мәгариф милли программасы буенча республикада 45 ресурс үзәге эшчәнлеген башлап җибәрде. Аларда булачак җиңүчеләр белем ала. Отношение к рабочим профессиям и вообще наличие компетенции. Эшче һөнәрләргә яхшы мөнәсәбәт һәм гомумән дөнья күләм компетенциялар булу, бу компетенциялар буенча дөньяда үз урыныңны булдыру, нәтиҗәләрне күрсәтү, дөньяның иң яхшы һөнәрләре реестрында булу, бу сезнең яктан бик мактаулы һәм файдалы күрсәткеч. Яхшы ремонт, заманча техникалар, дәүләт тарафыннан ярдәм, грантлар, булар барысы да укучылар киләчәктә үз урыннарын тапсыннар, иң яхшы белгечләр булсын өчен эшләнелә. Радиоэлектрониканың персоналлар буенча директоры Данис Хайруллин фикеренчә, кайчагында көллият белеме югары уку йортына караганда да көчлерәк. Обучаясь в этом колледже, у них сейчас 4 года они тоже обучаются, получают. Студентлар эшче һөнәрләрен алалар, тагын гомум белем бирү программасын узалар һәм ахырда төрле юнәлештәрдә махсус техник белем белән чыгалар һәм шулай килеп чыга ки, алар үз күнекмәләре буенча практик буларак предприятиеләр өчен кирәгрәк тә һәм эшче һөнәрләр дәрәҗәсендә генә түгел, инженер буларак та. WorldSkills студентлар өчен мөмкинлекләр тудыра, яңадан яңа уйланмалар өчен база булдыра. Ә инде барлык этапларны да җиңүчеләрне Шанхай шәһәре көтәчәк. Димәк, иң булдыклы студентлар илебез данын Кытайда яклаячак. Теләкләр чыршысы. Россия президенты кемнең хыялларын тормышка ашырачак һәм медаль өчен никадәр сикерергә кирәк? Бу хакта хезмәттәшем Нияз Рахман үзенең автор сәхифәсендә сөйләр. Сәлам дуслар. Ничек, яңа ел кәефе сизелә башладымы инде? Бүләкләр көтәсезме? Ә менә кайбер балаларга бу бүләкне президент тапшырачак. Британияда шаккаткыч робот барлыкка килгән. Һәм батутта кем яхшы сикерә. Булар хакында алдагы 5 минутта.
Президент хыялларны шынға ашыра. Кыш бабай түгел, нәқ менә Владимир Путин сөз ел сайын уздырыла торган теләкләр шыршысы хакында. Быел да анда катнашу хакында Россия президенты Владимир Путин «Мы вместе» халыкара премия җиңүчеләрен бүлгәкләү тантанасында әйтте. Видео элемтә барышында чыршыдан балаларның теләкләре язылган открыткаларны алдылар. Беренче открытка иясе Мәскәү өлкәсеннән 14 яшьлек Марк. Ул гитарада уйнарга теләвен әйткән. Икенче открыткада Бурятиядан 5 яшьлек Асорның янгын сүндерүче булып карыйсы килә дигән. Өченче открытка Ставропольск краеннан килгән 13 яшьлек Татьянаның Мариин театрында Лебединое озеро балетын карыйсы килә икән. Демәк, уңышлар аларга хыяллары чынга ашыр. Итак, Марк Кобленев мечтает о гитаре. Московская область, 14 лет. Жалко, что он у нас не на связи. Можно было бы спросить, он на гитаре-то играется? Ну, наверное. Менә кыш бабайга кемнәр яза һәм нинди бүләкләр көтәләр соң? Бу сорауларга ул үзе җавап биргән. Кыш бабай сүзләренә караганда, балалар шыршы астында гаджетлар, өлкәннәр яңа елга фатир турында хыяллана икән. Шунысы кызык, сабыйларның уенчыклары елдан-ел электрон формага әверелә бара. Менә хат язучыларның 40% улылар һәм әбиләр ди кыш бабай. Бу хат авторлары Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләрендә фатир өмет итүчеләр икән. Тик менә кыш бабай мин тылсымчы, төзүче түгел дип җавап бирә. Дружок мой славный, расти отзывчивым и щедрым. Я очень не люблю жадных детей, и подарки, которые они прячут ото всех, не принесут им радости. А у тех ребят, кто делится подарками, и друзей, и игрушек, всегда становится больше. Гарри Поттер экраннарга кайта. Дөресрәге, сүз әлеге легендар фильмның 20 еллыкка багышланган махсус сериясе хакында. Ул Хогвартска кайту дип атала. Аның үзлеген күрсәтеп, бу киноны сөючеләрне инде ары гына котыртып алдылар. Әлегә оннан бик күп нәрсә аңлашылмый. Бу кыска эпизодларда Хогвартсның шыгарлы сыйныф укучыларын сәламлибез дигән газета, Робби Колтерн исеменә язылган конверт һәм вокзалда булган эпизодлар шулай ук бер кепкадагы кызгына күренә. Әйдәгез, сез дә карап китегез әле. Татарстан егете батутта сикерү буенча дөнья чемпионы. Сөз 17 яшьлек Кирилл Козлов хакында. Ул Баку шәһәрендә 28-нче халыкара ярышларда зур уңышка ирешә. 32 ил, 650 катнашучы арасында чаллы егетенә тиңнәр табылмый. Кирилл барлыгы 58 балл җыя. Шунысы шатлыклы, икенче урында тагын бер Татарстан вәкиле бар. Кызлар арасында Лия Валиевага да безнең алкышлар. Иртәгесе киләчәк инде бүген. Бөек Британияда уникаль робот ясаганнар. Әлеге Android системасындагы машиналар кешеләр белән аралаша алачак. Аларның хисләре, ягъни эмоциялары бар ди төзүчеләр. Бу роботлар кешеләр белән төрле хәрәкәтләр ярдәмендә аралаша ала. Ничек икәнен сез дә карап китегез. Бүгенге менә шулар иде, барыгызда якынлашып килүче яңа еллар белән киләсе елда очрашканга кадәр сау булыгыз. Безнең барлык программаларны сез социаль шәһәрләрдә карый аласыз. Безнең аккаунтларыбызга язылыгыз. Без быелга мәгарифкә, белемнәргә, балачак дөньясына багышланган тапшырулар циклын тәмамлыйбыз. Безнең программалар сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булды дип ышанабыз. Саубуллашмыйбыз, киләсе елда күрешербез. Фарсы фәлсәфәчесе, математик, астроном һәм шагыйрь Аммар Хайям сүзләрен хәтерлик. Бу караңгы дөньяда бары тик рухи байлыкны гына чын дип сана, чөнки аның бәясе төшмәс. Белем туплагыз, исән сау булыгыз.